Күңел биреп, йөрәкләрнең тирән нечкә хисен айкап, сезгә атап шигырь язган шагыйрьләр аз түгел, байтак. Сезгә шигырь чыгарырга каләм алып мин дә баздым. Асыл сүзләр табыйм диеп адаштым тик, юлдан яздым. Саташтырды сезнең хакта уйланган уй, әйтелгән сүз, йөзләре ай, кашы кыйгач, күзләр дәрья, түшкә ебүз. Сыңар бөртек керфеге дә тиң түгел бар асыл ташка, мәдхиямне язмак булам, сүзләр ләкин үлчим ташка. Сезнең гүзәллекне, сезгә әйтеләсе хисебезне җиткерерлек сүзләр җитмәс, китерә алмам исегезне. Сез үзегез шигырь бугай, шигырьнең дә иң асылы. Сезнең хакка йөрәкләрнең бар хисләре, бар ярсуы. Сезнең хакка дип яшәлгән гомеремнең яртысына җитеп киләм бугай, күңел һаман сез дип алгысына. Сезнең елмаюлы караш, нур сирпегән йөзләрегез, бал ширбәттән татлы булып, җанны назлар сүзләрегез, кайчакларда дәшмәвегез, ризык вә кул эшләрегез, хушны алыр буйсынығыз, әллә кайсы тешләрегез, сипкелләр һәм миңнәрегез, сихерләткеч җеннәрегез, һәммәсе дә җанга бәлзәм, безнең бәхет гөлләресез. Хөрмәтле хатын кызларыбыз, безнең әниләребез, әбиләребез, апаларыбыз, сеңелләребез, барыгызны да язның беренче матур, гүзәл бәйрәме, халыкара хатын кызлар көне 8 март белән тәбрик итәбез.